Районда һәм республика күләмендә коронавирус инфекциясе белән булган эпидемиологик хәл бик киеренке тора. Авыручылар санының артуы дәвам итә. Узган тәүлек эчендә генә дә республикада 86 яңа очрак теркәлде. Районда безнең 19 декабрь 2020 елдан бүгенге көнгә 10 очрак теркәлде. Болар барысы да лаборатор юл белән расланган очраклар. Һәм инде ул 10 мең кешегә исәпләгәндә 13,4 не тәшкил итә. Теркәлгән яңа очракларның яшь үзенчәлегенә караганда, берсе 9 айлык бала, бишесе 65 яшьтән югары булганнар һәм бер семейный очаг, әти авырый һәм инде иптәше һәм бала авырый. Җирлекләр буенча Актаныш, Түке авылларыннан өчәр очрак, Байсар, Тат-Суксу, Такталачык, Иске Айман авылларыннан берәр очрак теркәлде. Авыручылар белән контактта булган 19 кеше медицина күзәтүендә торалар һәм алар буенча үзәк медицина табиблары тиешле чараларны күрәләр. Яңа ел бәйрәмнәрен үткәрү халыкта үткәргән вакытта халыктан үткәрелгән чаралар буенча мөрәҗәгатьләр кермәде. Бик күп җирлекләрдә Яңа ел бәйрәмнәрләре ачык һавада һәм инде уеннар белән алып барылды. Күрсәтелгән җәмәгать туклану предприятиесендә һәм сәүдә нокталарында безнең антивирус Ковид авыруына каршы чаралар үтәлеп һәм инде халыкка хезмәт күрсәтелде. Безнең 21 декабрьдән 10 январьга хәтле кайнар линия эшли, шушы ковид авыруының профилактикасында үтәлү-үтәлмәүләр буенча бүгенгесе көнгә мөрәҗәгатьләр кермәде. Барыбер гражданнарга һәм инде 65 яшьтән югары һәм хроник авырулары булган кешеләргә җәмәгать урыннарында, кеше күп булган урыннарда без инде булмауларын сорар идек һәм шул ук вакытта шәхси гигиена кагыйдәләрен һәм инде дезинфекция эшләрен дәвам итүне сорар идек.